Эш нәрсә турында? Эш бүленеше. Ир-ат эше, хатын-кыз эше. Менә минем ишеткән бар, хәтта менә яшь парлар өйләнешкәч бүлеп куялар икән вазифаларын. Кем нәрсә эшләячәк? Хатын-кыз менә яза, мин ди, менә шуны эшләячәкмен, ире яза, мин шуны эшләячәкмен. Шуны Ир-ат әйтә, мин иртә белән шупны чыгарып ташлыйм ди. Әйе. Хатын әйтә, мин ашарга пешерәм ди, мәсәлән. Мин ашарга пешермәгән вакытта син ашарга пешерәсең, мәсәлән. Шулай язып куялар да, суыткычка элеп куялар. Беренче мәлләрне Булмас инде. Беренче мәлләрне шул план буенча баралар. Аннары инде ияләшәләр. Беренче мәлдә андый план буенча яшәү ди. Беренче мәлдә бит инде юк шупны мин түгәм, юк үзем түгәм. Китаннан сиңа ярамый үзем. Ашарга да икәү әзерлибез барысы да. Аңарчы шоколад букет вакыты үткән була бит инде өйләнешкәндә гадәттә. Өйләнүченең үзенең беренче 3 ае үзе бит инде бер сәерчер була бит инде ул. Ике җүләр йөри фатир буйлап, бик итәгатьле булып. Аннан гына башлап. Шун йөзләр ачылганчы. Аннары безнең райтыңлашыбыз шулай язган. Хәерле иртә. Без 32 ел бергә торабыз. Эш куша башласаң, 2-3 кат әйтергә кирәк. Аннан миннән начар сүзләр ява башлый. Аңа әйтеп торганчы үзем эшлим. Әмма кияү балакай бәлешкә кадәр пешерә. Ут уйната. Аңа әйтеп тә торасы юк. Түбән Камадан Светлана язган безгә. Юк, кызлар, егетләр, юк, үзгәртеп булмый. Каннан, әти-әни тәрбиясеннән килә ул эшләр. Айлар буе җыештырмаган өйдә торганым бар. Юри, күрмәсме? Әзрәк җыештырмасмы дип, киемнәр җыештырмаган, эленмәгән, табак савытлар юылмаган. Шуңар риза булып яшәвен дәвам итә. Үземнең 2 улым кичкенәдән эшкә өйрәтеп үстердем. Киленнәремә җиңел булсын дим, гел әйтәм. Малайларга эшләгез, булышыгыз, нинди генә эш булса да эшләгез, булдыксыз булмагыз. Чөнки әниегез сезне әнә шулай дип үстергән дип әйтерлек булмасын дим. Рәхмәт сезгә дигән. Гаилә тормышын идеаль тасвирлаган бер җыр бар ул теге юмористик шоуда. Хәзер исем фамилияләрен кызганыч хәтерләмим. Икесе дә гитарга уйнап, бер ир белән бер хатын. Монда без өйләнгән төгәл 1 ел. Безнең барысы да яхшы. Һәм менә шулай 1 ел, 3 ел, 5 ел, 10 ел, 30 ел менә аннан да төгәл туп-туры эләгү минем күргән ишеткән юк иде. Шул видеоны табып карыйс килә әле.